Пермь крайында күренекле башкорт старшинаһы һәм җәмәгать эшмәкәре Туктамыш Ишбулатовка һәйкәл куела. Һаумыгыз, хөрмәтле тамашачылар. Эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Иштанова. Программабыздың кунагы тарихчы һәм җәмәгать эшмәкәре Азат Ярмуллин. Азат Шакирьянович, һаумыгыз. Һаумыгыз. Шулай итеп, Пермь крайының кайһы төбәгендә безнең күренекле башкорт җәмәгать эшмәкәренә һәйкәл куелачак. Атап әйтергә кирәк, сондықтан Пермь башкортлары, Гайна башкортлары бит инде шу башкорт халкының үзенчәлекле төркеме дип әйтергә була инде, өлеше, үзенең бай тарихы менән, шәхесләре бай, һәм уларның шәхесләре хатта Пермь өлкәһе, ягъни Гайна башкортлары өчен генә түгел, Башкортстан тарихында, башкорт халкының тарихында мөһим урын уйнаган шәхесләр булган. Шуңа күрә менә Гайна башкортлары былтырдан инде шуларның идеяһы. Уларның тәкъдиме Туктамыш Ишбулатов, ул 12 сыйфаттагы күренекле шәхес, шуга уның исемен мәңгеләштерү эше менән мәшгульдәр. Уларга рәхмәт һәм хуплаһы гына кала инде. Чөнки сапта Туктамыш Ишбулатовтың шәхесенә килгәндә, ул менә атап әйтергә кирәк, 12 сыйфатта ул башкорт халкының язмышында, шундай тарихында зур роль уйнаган шәхесләрнең бере булган. Уны хатта бына без Алдар Батырды беләбез, Алдар Исәкәев тәснапта шундай зур шәхес булган дип. Менә шуның кебек сапта шуның рәтендә торган шәхесләрнең бере инде. Әйдәгез, уның эшмәкәрлегенә ентекле байкау яһап үтәйек, тамашачыларны таныштырайк, кемдә таныш түгел. Менә әле әйтеп үткәнемчә, 12 сыйфатта мин менә үзем тарих сызларга әйтермен, сапта Гайна башкортлары ул шу башкорт халкының алдыңгы вәкилләре һәм авангардында торганнар дип әйтергә була. Чөнки без беләбез бит инде Исмәгыйль Тасимовты, ул алдыңгы сәнәгатьче булган, рудасы, мәгъдәнче сәнәгатьче булган бит инде. Һәм Туктамыш Ишбулатов. Туктамыш Ишбулатовтың шәхесенә килгәндә, ул да шулай ук алдыңгы карашлы, шулай ук сәнәгатьче, шулай ук рудасы булган. Ягъни ул да шул мәгъдәнде, шул Гайна улысындагы заводтарга ташып, менә кәсеп иткән, ягъни алдыңгы карашлы кешеләрнең бере булган. Һәм инде унан тыш ул Гайна улысының, ягъни Гайна башкортларының итәкчесе булган. Ул старшинаһы булган. Һәм менә шуның менән билдәле. Инде иң мөһим үзенең эшмәкәрлекләренең бере дип исәпләрне менә атап әйткәндә, Рәсәй дәүләте Иван Грозный үлеп калгас бит инде, буларыш башлана. Чөнки Иван батшаның улы һәлак булып, гомумән яңа династияга барлыкка килә бит инде. Романовтар династияһы һәм 1649 елда собор йыела, бөтен халык йыела һәм шунда яңа Рәсәйнең, Рус дәүләтенең закондары кабул ителә. Унда башкортларның да асабал хукуклары телгә алына, теркәлә. Шул инде атала, был закон атала инде собор уложениеһы дип атала инде закондар. Менә ошо закондар нигезендә Рәсәй дәүләте 200 елдан ашу яшәй инде. Һәм менә 12 сыйфатта уны яңырту мохтаҗлыгы килеп туа. 12 сыйфатта инде 100 ел килеп сыга инде. 12 сыйфатта, ягъни 12 сыйфаттың уртаһында инде менә бу ошо законда яңанан, ягъни яңырту, яңа шарттарда, яңа тәкъдимдәр менән яңырту мәсьәләһен күтәреп сыга инде Әби батша. Екатерина II, уның бик үзенчәлекле карашлары була. Ул бит инде билдәле булуынча Европаның алдыңгы кешеләре менән аралашкан була. Ягъни һәм Рәсәйдә лә алдыңгы иде просвещенный Европа дип әйтәләр бит инде. Ул да менә ошо мисалда инде сынапта ошо Рәсәй дәүләтендә яшәгән халыктарның фикерен белү өчен, туплау өчен һәм яңа закондарды булдыру өчен ошо уложенная комиссия булдыра инде. Һәм бу комиссияга бу депутаттар һайлана, бу депутаттарга. Һәм менә иң кызыгы шунда, ул вакытта административ яктан Башкортстан территорияһы 2 провинцияга бүленгән була, Өфе һәм Исәт провинцияһы.
Исәт провинцияһына Урал аръягы башкорттары караган, башкорттарның төп өлеше инде Башкортстанның төп өлеше Өфө провинцияһына. Һәм менә ошо ике провинциянан башкорттар исеменнән инде депутат булып, уларның мәнфәгатьләрен, уларның бөтә теләкләрен җиткерү өчен ике депутат сайлана инде. Береһе була Базаргол Юнаев, шулай ук бик зур Силәбе башкорттарынан бик күренекле шәхес. Инде Өфө провинцияһы башкорттарынан ошо Гайна улысы старшина Туктамыш Ишбулатов сайлана инде. Һәм ул ниндәйрәк сыгыш яһай был уложение комиссия утырышларында? Әлбиттә, уложение комиссия зур бәхәстәр була. Снапта уның менә документларына караганда, ул әлбиттә ошо башкорт халкының әлбиттә шул асабалык хокугы, шулай ук, мәсәлән, мин бик кызык нәмә, унда саудагәрләрнең привилегияларын кәметергә дигән тәкъдимдә индергән, чөнки снапта монда башкортларның да шулай ук мәгънәсе буларактыр, бәлки иткәндәрдер, сауда эшенә ниндәйдер иркенлектәр теләгәндер. Шулай ук башкортларга хәрби хезмәт үтәү буенча бик авыр йөкләмәләр була бит инде. Сик хыдыгында хезмәт иткәндә, ошо хезмәт иткән яугирләргә акча түләнергә тиеш дигән тәкъдимдәр ингән инде. Һәм шулай ук заводчылар, завод хуҗалары, ошо башкорт ердәренә килеп ултырган төрле категория кешеләр, катлам кешеләре менән шулай ук бәйләнешләрде, килешүләрде, мөнәсәбәтләрде көйләү буенча ниндәйдер асык тәкъдимдәр индерә инде. Шуңа күрә тәкъдимнәр кабул ителәме? Әлбиттә, менә уложение комиссияның тарихы бик менә Екатерина II шундай кызыклы, заманына күрә бик алдыңга адым яһала, әмма үкенечкә каршы, хатта менә унда күз алдына килтерһәгез инде бер вакыт элек хатта крепостнойлык хокукты ла юк итәргә дигән тәкъдимдәр дә яңгырай икән. Әмма рус-түрек хугышы башланып китү сәбәпле ошо комиссияның эше тукталып кала һәм тарихчылар язуынча, гомумән ул комиссияның идея һәйбәт булһа ла, уны тормышка ашыручыларның, оештыручыларның гомумән эшмәкәрлеге бик хүлпәнрәк була, комиссияләрнең эшлә һәм законнарны йыю, туплау, классификациялау, тәкъдим итү һәм иң мөһиме ошо законнар буенча яңгыраган тәкъдимдәр буенча хайлау, тавыш бирү булмай. Әмма был уложение комиссия нимәһе менән кыйммәт, без бүгенге күзлектән 12нче бат башкортларның тын алышын тоябыз, шулай бит? Әлбиттә, бу җәһәттән алганда башкорт халкы электән үк үзенең хокукларын белгән һәм әле әйтеп үткәнемчә, бұл уложение комиссияның гына түгел, буга тиклем дә күп кенә делегациялар, күп кенә менә йыендар мәлендә ошондай ук тәкъдимдәр, ошондай ук наказдар дип аталган ул вакытта бирелгән. Шуңа күрә лә менә бу җәһәттән иң кызыгы шунда, Туктамыш Ишбулатовтың 12 матта шундай шәхестәр араһынан ул менә депутат булып, шул Санкт-Петербургта сыгыш яһауы әлбиттә бик зур роль башкарган шәхес булган. Һәм бунан тыш, җәмәгатьсе буларак кына түгел, ул үз катламының вәкиле лә булган. Шулай бит тарихта билдәле уның үз катлам вәкилләрен яклап сыгыш яһаган сыгыштары, хатта ул яклап үзенең бына алдан әйтеп үттеге саудагәрләр менән килешү төзү буенча шундай ук сыгыштары булган. Бу үз катламның дип әйтергә кирәкмәс иде, чөнки Гайна башкортларынан ул асаба башкортлардан булган бит инде. Үзенчәлеге шунда, Гайна башкортлары менә нимәһе менән аерылып торган башка башкорт халкынан улар менә ошо колонизация, теге завод колонизациясы уларга берсәрдән килеп ингән инә бит инде. Тәүгеләрдән очрашалар. Иң кызыгы шунда, улар менә шул завод колонизациясына үзләренә файда килтерәләр. Ягъни менә шул заводтар менән ниндәйдер теге бәйләнеш урынлаштырып файда килтерә башлады. Бер генә мисал, завод өчен мәгъдәнлектәр бит инде шулай ук асабы башкортларның йөрдәрендә була мәгъдәнлектәр. Шуңа күрә лә монда ниндәйдер бер симбиоз барлыкка килә. Завод тарның шулай ук мәгъдән менән тәэмин итү буенча ошо Гайна башкортлары бик әүдем эшкә кушылып китә инде. Ягъни 12 бат өчен улар бик алдыңга карашлы шундай теге эшкуар булып сагалар.
Һәм хатта бер генә мисал бит инде, хатта шундай кимәлгә әйтәләр, Исмәгыйль Тәсимовты без беләбез бит инде, ул инде Махсус уку йорты. хатта менә шул ошо эш менән шөгыльләнә килеп, ошо башкортларның тагыла яңа кимәлдә завод эшен, тимерселек, мәгънәселек эшен тагыла ныгырак төшенү өчен хатта ошо уку йортын халдыру мәсьәләһен куя бит инде. Ул хатта уны Екатеринбургта, әлбиттә, якынрак Уралда оештыру мәсьәләһен күтәрә инде. Әмма шуга карамастан, шуга тиклем Исмәгыйль Тәсимовка тиклем менә был Россия кимәлендә шундай мәсьәләне куйган кеше булмай бит инде. Шуга күрә менә был бик үзенчәлекле. Һәм Туктамыш Ишбулатов та, әлбиттә, ул да мәгънәсе була. Һәм гомумән Гайна башкортларына әле тарихтан, документтардан караганда 300-дән ашу мәгънәселек менән шөгыльләнгәннәр. Һәм Исмәгыйль Тәсимовты алып карасак, ул 12 ел, 18 ел тирәһе, яңлышмаһам, шул ук үзенең инициативаһы менән оештырылган уку йортын, Тау институтын бит, ул вакытта Тау училище дип атала, шуны акса менән тәэмин итеп торган бит инде. Ягъни ул былай гына идея бирмәгән. Хатта ул уны 12 ел тирәһе акса менән тәэмин иткән. Акса менән тәэмин итерлек булгач, димәк, ул икътисади һәттән бик ныклы шундай кеше булган бит инде. Шуңа күрә бик Гайна башкортларының гомумән менә был Гайна башкортларының Туктамыш Ишбулатов бул үзенә күрә бер символы булып тора дип әйтермен мин. Ә был символды бүген Гайна башкортлары ихтирам итәме, уның турында хәтердә хаклаймы? Менә һәйкәл улар тәкъдимен. Әлбиттә, хәтердә хаклай, чөнки исламда бул уларның инициативаһы бит инде, һәм киләсәктә минеңсә менә быга тиклем бит инде исламда Исмәгыйль Тәсимов шәхсе күтәрелде. Исламда уны бүгенге көндә Гайна башкортлары беләләр, горурланалар. Һәм бүгенге менә Алла боерһа инде ошо Барда улы башкорты Туктамыш Ишбулатов кала һәйкәл асылһа, минеңсә исламда Гайна башкортларының тагыла менә милли удаңын тергедеү мәсьәләһендә килгәндә лә һәм гомумән башкорт халкының үзенә күрә интеграция процессен тагы ныгыту буенча минеңсә зур роль уйнаган был шәхес һәм акция булыр дип өмет итәм инде. Һәм төп мәгънәһе башкорт эшкуар булмаган, саудагар булмаган дигән фикерне инкар итү, шулай бит. Әлбиттә. Менә исламда бик альтернатив, бик тарих күренә бездә. Чөнки бәлки Башкортстан кимәлендә лә, бөтә Башкортстан кимәлендә лә менә ошо безнең милләт вәкилләре ошо юнәлештә эшләгән булһа, бәлки безнең тарихыбыз да бәлки кисерәк булыр иде. Шуңа күрә бик кызык һәм үзенчәлекле һәм баһага лайык тарих дип әйтергә теләрмен мин. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, Пермь краенда 12 булаттың күренекле башкорт җәмәгатьчеһе Туктамыш Ишбулатовка һәйкәл куела. Гайна равының билдәре вәкиле һәм уның эшләре турында Азат Ярмуллинны һөйләштек. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Һау булыгыз.